бақсалаштар. Нейсе сәң шуны урырсың тилер бедің халықта. Һәм қасып китһәң дә сәсеп кит дип өстәйләр. Біз әлбетте қасып кетірге йыйынмайбыз, Әмма нисек итеп сәсергә, касар сәсергә, нимә сәсергә, шуларны күрһәтергә йынабыз. Бұл іште бізге хәвәскәр бақсасылар ярдәмгә киләсәк. Белгечләр, галимдар үзләренең фикерләрен әйтер. Киттекме? Әйдә. Бүгінгі сығарылышта алоэ хуты яки марганцовка. Мин алоэ хутында тотамын. Помидор сәсудің ике ысулы. Яшел витамин. Бір қиынлыгы юк. Тәдірә төбендә хуган. Кайсылар тора уйнап. Емеш ағастарын қасан қырқырға. Бай бақсаға шәп фото. Конкурс дәвам итә. Итле помидор. Эх, бөтірә бит бұл помидорды мен әйтәм. Күлкі түтәлендә таптык мажаралары. Әдірә, қонақтарды қаршы алады. Бүген нимә сәсәбез? Бүгін помидор сәсәбіз. Эште нимәнән башлайбыз? Ішті ең бірінші хауыттардан башлайбыз. Фәнирә Сәләүсенова бақсасы стажы 35 ел. Иң зур уңышы үз тоқырлықтан 50 тоқ картоф алған. Қол астында хауыттарды әзірләм. Хут хауыты, шуларға хәзір ері халабыз. Ерде һез бына кайдан алабыз бында? Ерді мен магазиннан алам. Унда хәзер һәр төрле микрониттар менән тулландырылган ер бар, хәзер ер. Ер әзер. Артабан һәр нимә эшләргә? Ошы ер әзір болғас, үстіне қайнап тұрған ху халам. Әгәр дә тупрақты магазиндан һатып алһак, уны эшкәртеп торырга кирәкмәй, баксаның алып индерелгән тупрақты эшкәртергә кирәк. Бернисә ысулы бар тупракта әзерләүдең. Кемдер уны үй шарттарында мейестә кыздырып ала, кемдер ниндәйдер миктардар кушып, сир тудырусы патогендарды һәм бөҗәкләрнең йомырткаларын юк итәргә мөмкин. Сәсер алдан урлыкты нисек эшкәртәһегез? Сәсер алдынан урлыкты мин алоэ хутында тотамын. Алоэ хутында? Әйе. Марля аша һөзәбез. Уны һәммән алаштырмайбызмы? Юк, Ушу көнчә. ошу кеншә. Менә әзрәк батырып куябыз. Җир белән күммәйбез. Әни өчен күммәбез. Чөнки ул хәзер өстенә кар халабыз. Кар. Кар, әйе. Бу орлыкларны сыныктыру була. Менә минем әзерләнгән карым. Кар катламы ниндәй калынлыкта булырга тиеш? Кар 1 сантиметр калынлыкта булырга тиеш. Демәк, безнең урлыктар кар катламы астында ниндәйдер бер теплицага охшаганрак бер шарттарда каламы инде хәзер? Әйе. Каплайбыз. Капламык. Хәзер уны кайда куярга? Караңгы йылы урынга куярга. Караңгы йылы урынга. Әйе. Орлыктарды эшкәртүгә мөмкин биологик препараттар менән, химик препараттар менән, кызыл, яшел, күк төскә буялгандары инде улар химик препараттар менән эшкәртелгән.
Ләкин химик препараттар менән эшкәртелгән орлыктарның сифаты, шыту сифаты кәм булырга мөмкин. Чөнки химик препараттарның кайһы бирләре үсемлектең үсеп китүен тоткарлап тора. Шуңа күрә бүгенге көндә үсемлекләрнең үсешен тизләтү өчен төрле матдәләр бар. Шуларның бере фитоспорин, гуми. Бұл препараттардың 10 тамсыһын 1 стакан һауга идергә һәм орлыкты эшкәртергә мөмкин. Мин помидорды былай сәсәм. Махсуслашкан магазиндарда ушундай торф һавыттары була. Иң беренче без әлбәттә хайлап орлыктарды. Без уны алабыз, кыркып, һәм халабыз марганцовка. Кайбер кешеләр уны ныграк көчле раствор яһайлар, кайберләр иткермәйләр уның көчлен микъдарын. Бу булырга тиеш сеят өстендә. Орлыктарды марганцовка алабыз, уның өчен безгә маллы кирәк буласак. Маллыга һалына 15 минутка. 15 минут орлыктар әзерләнеп торгансы, без җир әзерләйбез. Уларда һаларга урын әзерләйбез. Менә бу җир универсаль мин алдым. Bunun türlühü bular. Tomat üsün, qiyar üsün, borus üsün. Lekin min alam universalneyin. Demek bir alıngan şu yer o türlü kulturlarga yarap kala. Benim bir tanışım var. Topraktarda halıp, ırlık olurtkanda muzika koya. Onda kuşlar haraptıra, şişmeler sıltıray. Görəhin, onun ana şul muzika aslında koyuları ırlıklarga öğrense yığıntıya haydır. Onların da yeni vardır belki tip ulaydır benim tanışım. 15 minut ötті. Мына бұл ұрлық 15 минут өткәс, бізді хау астында сайып, әдірлеп, 12 сағатқа қоясақ біз тағыла еуіш ұрында. Көтіп тұрмас үшін, біздің ана шул елді өткен ұрлықтарыбыз бар. Әдір мына біз ана шул сәсөге әдір ұрлықтарды ұшында халабызды. Не үшін торфқа? Торф өзік тоқыландырып тұрасақ, баяғы өзігін өсінтілерді. Біз халабыз сантиметр ярым тәрендікке. Әне алай тирән? Әгәр дә тәрәнрәк булһа, орлыктар сибек булып сыгасак. Әгәр дә шунан өстәрәк булһа, орлыктар кибә. Без менә уларны хәзер иптәп кашайтып басып, катырак итеп yerде сыгабыз. Һәм әдгә өстенә тупрак өстәйбез. Нинди матур тупрак. Икмәккә һала башарлык бит. Шулай. Без бу хәзер һау алабыз. Ләкин менә бу һауга төрле микроэлементтар булган, изме кушылган. Ул менә безнең урлыктарга үсәргә тагыла бер ярдәм ысулы. Ул измәне кайдан алабыз? Ул измәнне мин алдан әзерләгәнмен, онытмасыма язып та куйганмын. Берешәр бал калагы нитромофоска һәм нитрофоска тагы бер бал калагы күлде 1 литр һауда иретеп, болгап, шунда урлыктарды 12 сәгать тотып алырга, яйһә шайтып кушып алып куярга була. Бакса, урлык магазиндарынан табарга була уны. Менә бу урлыктарды без хәзер шайтып куябыз. Бұл бәләкәй генә бер үзенчә теплица була инде. Уларны тәүге осырда 3-5 көндә халкына урынга куярга була. Мурын төртеп сыкка, уларны тәзрәтүбенә якта куярга була. Һәм әлбәттә уларны ипләп кенә һәүмән ягынан эшкәртеп карап барырга кирәк. Быел татлы бурус, томат, ягъни помидор, баклажан сәсүресен иң кулай вакыт 10 февральдән 19 февральгә тиклем һәм 10 марттан 17 мартка кадәр. Конкурс дәвам итә. Бәйге кызгандан-кыза. Башкортстан юлдаш телевидение сайтындагы махсус биткә килгән эшләр арасында кызыклы фотолар, шигъри я сатирик комментарийлар байтак. Уларның һәр береһе конкурстың төп призы баш сорт 7 овощ акционерлар ямгыяты бүләгенә дәгъва итә. Һөҗүмтә һезнең тавышка бәйле. Иң күп тавыш йыйган фото авторы еңүче дип игълан ителәсәк. Фото бәйгегә һез дә кушылыгыз. Үз эшләрегезне ебәрегез, тавыш бирегез. Киләһе тапшыруда февраль аеның еңүчеһе билгеләнәсәк. О, болар, кыш буйлап яшел витамин ашап сыгарга икән дә. Яңрак кына утырып кайнак.
Қалай үсеп тә киткән? Бір ай ішінде мына шындай мотор болып үстілер, яшіл юбилейда ярсын ашанық. Баяғы құрыған шол. Мына ярсы қалды. Мына харымсақтарығыз да бик матур болып өскен. Харым-хақым да бик матур ана. Мен қала шарттарында икесе түрлі итеп үстереп қарайым яшел һуғанды һыуда гына үстерә торган бер асылды беләм. Бәлки тамашачларга да берәйһенә файдаһы тиер, кемдер эшләп карар бәлки. Әйдә мин һәргә шуны эшләп күрһәтәм. Менә магазиннарда һатыла бит инде йомырткаларның нәһе. Шул һавытын ошулай итеп безгә уртага кисергә кирәк 2 өлешкә. Менә 2 өлеш булды бит инде хәзер. Менә ошоның төбен безгә хәзер кисеп алырга кирәк. Сыгып кына торган кисеп алырга кирәк. Минең әзерләнгәне бар инде, мин һезгә моны күрһәттем генә. Менә шулай тишектәргә һап сыгабыз. Минең һаугандарым дур булгас, менә шунда шахмат тәртибендә 5 генә урын булды. Әгәр дә бәләкәйрәк һауган булса, монда һәрбер тишекте кисеп сыгырга кирәк. Ул һаугандарды әзрәк менә һауда тотып алды, менә шулай әзрәк шытып сыкты. Шуга тизрәк кыяк җибәрһен өчен камасалап торган үсентеләрен алып ташлайбыз. Менә ошулай итеп без утыртып сыктык. Икенчеһен ни өчен куябыз? Чөнки менә без монда һау халабыз бит инде. Менә бу тамырлары ошоннан төшергә тиеш менә. Менә ошоннан төшеп, ошонда һау халганда безгә шул тамырларына теймәс өчен менә ошондай таяктар куеп сыгабыз менә шулай. Ул төбенә тиеп тормаска тиеш. Менә шулай итеп таяктар куеп сыгабыз да менә шулай астагы һавытта һау була һәм тамыр китә. Аның бер кыенлыгы ла юк. Һауга тиеп торһа һауганда сирий, себенләй башлай, кортлай башлай. Әлбәттә, был рассадалар утырту хакында әлбәт һөйләштек. Февраль айы битендә рассадалар утырту вакыты. Емеш агастарын да онытырга ярамай. Емеш агастарын киләһе елда уңышы мул булһын өчен уларны кыркырга кирәк. Ни өчен кыркырга? Был хакта безгә үткән тапшырудагы героебыз Вилсон Муканаев агай һөйләр. Алма ағаш, груш ағашларының обрезкасын, яғни сирәкләп кесу, чистартып кесу, шушы эшләрне башкару өчен менә шундый инструментлар кирәк. Яшь ботакларны кисәргә менә шундый секаторлар бик удобно. Калынрак ботакларны кисәргә менә уңайлы, зур биеклектән кисәргә була. 4-5 сантиметрлы, особенно ши ботакларны кисәргә удобно менә секатор. Моның белән кирип булмаган 5-6 сантиметр артык киткәннәрен ножовка белән кисәргә була инде. Менә монда, значит, садовый бар инде. Кисеп алган урыннарын ботакларның шушы садовый аппарат дип чыгасы инде. Садовый булмаганда кулланырга була, значит, краскалар только олив основасында. Нитроэмальләрдә түгел, и оливта булмасын химический. Аны или консерв банкасына, или бер тимер банкага салып, жылытып алырга кирәк. Электр печләрендә жылытырга лучше. Газда ул янып китәргә мөмкин. Карап тор, һәр вакыт кырында булырга кирәк аны, конечно. Шушы вар белән куллану өчен простой кисточка кирәк. Күп вакытта дусларда чакыра, ничек кисәргә тегеләй булай. Бу бензопила шул хәтле удобно, ул җип җиңел үзе бер кул белән дә интергә була. Любой yerдән интергә. Аның бензины һәр вакыт урынында түгелми. Инструментларны кирәк-яракларын әзерләдек. Хәзер инде кисеп карарга да була. Әйдәгез. Барып, агачлар кырына барып. Менә хәзер чистартып кесү өчен менә яшь агачлардан башлайбыз. Вилсон Муканаев. Баксасы стажы 62 ел. Үзе әйтмешләй 5 яшьтән төтәлде. Иң зур уңышы һәр алмагастан берәр центнер алма үстереп алган. Бу шия агашы. Алма агашында барсы да бер төрлегендә инде аның. Шушының ботаклары күбрәк чыксын өчен, фигурасы булсын өчен иң беренче 60 сантиметр җирдән калдырып, угол 45 калдырып кисеп алабыз нашы үткер пычак белән. Моны секатор белән дә кисергә була, но секатор бузып изә башын. Мин әле моны дөрес кисмәдем. Менә монда бүресе бар. Шушы бүренең кырыннан 2 мм биеклектә кисәргә кирәк. Бүренең өстенән күбрәк ара калдырып китсәң, ботак корый һәм бүрене лә курута. 45 градустан зуррак кыялыкта китсәң, ботактың яраһы зур була һәм озак төзәлә.
моторына фигура беру үшін, аккуратны гына теген итеп тұрсын үшін алғаш. Бірінің ос яғынан кисәсің. Бір китам уже үс яққа үсе башлай. Әгер дә синең урынын киң икән, күбрәк итеп җәелдереп үстерәсең килсә агачны, ботакны кисәбез бірінің үс ягыннан. Кистең ул бире уже бу якка ботак бирә дә, уже киңәйеп үсеп китә. Менә бу булды ди 4 еллык алмагач. Менә бу 2 1 еллык, 3 еллык агачларның тоже 60-70 сантиметр калдырасың аста җирдән. И тоже менә шушыны кистең. И ул уже ботаклар бирә башлай моннан. Күбәйтеп инде. Менә хәзер инде җитлеккән зур алма агачын кисеп күрсәтергә әйтәм. Менә моны кисеп караганнар. Кискән кеше кальцевайны да белмәгән. Исәннәрмесез күршеләр? Яки тик тормаһыгыз бит. Әле нидәр эшләрмен булсагыз? Обрезка эшләйм инде, кисеп чыгам. Лесен агай, кышкын агачларны кыркуу ни өчен кирәк ул? Кисү агачларга берничә төрле була. Сирәкләү өчен, кояш төшсен өчен, яңгырдан соң тигенә кипсен өчен, кош-кортлар кирип, чистартып чыгарга тоже урыннары. Шундан бер-берсенә тиеп торган ботакларына. Шундан киселә бит инде бүтән ичкә карап торган штампка барган ботаклар киселә. Шундан инде менә курыган ботаклар, ярахатланган ботаклар тоже киселә. Әйдә булмаса кыркып куядык. Ничек итеп менә шул дөрес итеп кыркыла икән? Менә бу ботак дөрес киселмәгән. Шушы бүртеп чыгып торган yerеннән кисәргә кирәк, тип-тигез иттереп менә. Менә кырыннан гына. Узын да калдырырга түгел. Хәзер кисеп күрсәтәм мин сезгә аны. Кольцевой кисү була бу. Менә шулай дип кисеп аласың ботакны. Әгәр дә ныграк киссәң, менә шушы юанайган yerен киссәң, ул бик озак заживать да. Үдерестә алмай. Ә пенек калдырсаң, менә күрәсезме, уже монда кипкән. Хродар хәтер күп инде ул. Менә безнең Таңсулпан Гарипова апай ошо алмагасты кырккандан һоң берәй ботагын миңа бирәле, үземнең алмагасымды прививка яһатам дип әйткәйне. Әгәр дә хәзер кыркак, менә кыш бит инде ул яһай алмый. Уны ничек хакларга? Зөһрә сеңлем вакытында бирдең син сорауны. Аны прививка алдыннан гына кисеп алмайлар ботакны. Агач ботакларын. Аларны әзерләп куялар менә шушы именно кыш вакытында. Кыш көне аны кисеп аласың. Шушы кискән вакытта бит сиңа специаль кисүдә кирәкмәй, менә шушы киселгән вакытында, кисү барган вакытта, шушы кирәкле ботакларны бит җыеп аласың да, бергә пучок итеп бәйләп, карга күмеп куясың. Прививка өчен менә однолетний ботаклар менә юанрак та булсын, туңмаган булсын. Менә мондый ботак бара. 3 бер булса, аның прививка вакыты җиткәч, прививкасын күрсәтербез Алла берсә. Менә шул кискәч бер букет эшләп, уже карга күмеп куясың. Ул кибергә тиеш түгел. Мин уйлаган менә ошоны һамак юан зур ботакларны кыркып куялар икән дип. Юк, анда үсеп китсен өчен менә шушындый гына ботаклар менә карга күмеп куясың, оскарак, чтобы кипмәсен ул. Ә мондай зур ботак ул уже прививка бармый. Алла бернисәне биреп. Менә шушы ботак киселергә тиеш, калкып торган урыннан ботакка күчкән yerеннән генә как раз. Монда киссәң уже монда кибә, нык итеп якын китереп киссәң, монда зур яра кала. Менә шуның өчен менә шу кольцеван дип атала. Менә шушы күтәрелеп торган yeре биткән yerдән генә кисәргә кирәк. Менә шушы тирә менә.
Бисмиллахиррахманиррахим. Аккуратно киси бітірген вақытта жойлат аккуратно ғана нетіп ал. Басма асқа. Қалған бит, мына қара, қалған мына. Ана көресің оқтар баласын сен. Мына мұндай тіреулер тоже ярамай. Көресің мұнда грипки ол может оғашқа күшерге. Анадыңыз ма? Бұл тіреуні olmaştırıp koymak gerek. Bütün gümbesiz ağaçlar bilen nidip koyar. Qoraqat kebek kustariklarini kişe başlarga bula mort odaklarında qorlar irgen bulsa, bu tokların prямо жерге тиген жерінен кісері керек аны, весь уже. Мында шығып тұрмасана, мынадай кусок шығып тұрды, ол шеріп, тегінде басқа бұтақла нені тамырға кете шерітіп. Бұлай шында сразу нетеді қоя. Яралары шында түзеледі қоя. Ағастарда ни өсөн қыш менән яп сигендә кыркалар. Көз кыркканда улар зуррак зыян күрә һәм ярәхәтләре тиз генә төзәлмәй. Быел календар буенча иң кулай вакыт 25 февральдән 2 мартка тиклем. Был усырда көн елына. Һава температураһы 5 градус һауыктан артмай. Апрельдә агастар уянып һут йөри башлагас, улар тиз үк һауыгып китә. Ике ботак бер-беренә кисешеп, камасаулап тора. Мында аның уже яралары да бар, бір-бірсіне тиіп, жил искәндә селкетіп, кисіп бір-бірсін ярахаттап тұра. Мына шушы юанайы біткен ерден генә кисіп аласың. Әгәр дә юанайган ерінен киссәң, мында зур яра кала. Ул плохо заживать будет, а мыннанрак киссәң, ул уже агачны құрыта. Эш эшләгәнсә, мин бер-ике мәгълүмат әйтеп китәйем әле. Менә алма астарды алган сакта, тәүдә утыртырга теләгән кешеләргә мин бер кәңәш әйтер идем. Бер вакытта машиналардан, урамда хатып торган yerдән агастар алырга тырышмагыз. Чөнки менә мин үземнең мисалымдан гына әйтәм, бер елы без утырттык, әллә ничә алмагас алып. Үсмәнеләр, корынулар. Шуннан икенче елы алып утырттык, уныһында куяндар ашаны. Өченче елны алып утырткас кына һәйбәт булып үсеп киттеләр, әмма ләкин барыбер менә емеш бирә башлагас күрәм, бөтенһеле бер сорт булганда куйган. Шуның өчен питомниктардан барып алырга кәңәш итер идек. Тагын бер ни хушлаймас сезнең менә. Сөйләгән сүзегезгә. Мин командировкалар күп йөрдем бит. Московская областька килгәннәр Украинадан. Грушлар алдык дигән. Шушы украинский грушларында әле төптән чыккан, әле кан чыккан. Юл өстендә яталар бит алар. Рыбап кайттык, берсе бер нәрсәгә килмәй. Тоңдыларда биттеләр. Кырыгай грушалар булгандыр инде. Может, кырыгайларда, может, просто. Алар привителмәгәндер. Шуңа күрә ышанычлы ердән. Только ышанычлы, чит ердән вообще аларга ярамый. Үзе безнең питомникларны алырга тырышырга кирәк. Мына бит әле уратып, яклап кистек бит инде. Мына егеһен, ядгын күренә, алмасын төбенән курпы булып сыгалар, мына ошлай үсентеләр, тамырының төбенән. Уларны әле күрмәгез. Улар менә нимешләр, касан кыркырга мөмкин? Бәләкәй генә секреты бар аның. Кисеп ташларга кирәк. Төрлечә туры килә инде. Мен тәҗрибәм буенча әйтәләм, кайбер төптән чыккан алмалар лучшырак килеп чыга, синең монда привиттелгән. Ничек туры килә бит, ул синең бәхетле дигән көмешең. Булдым Весна агай. Энем бик матур булып калды бу агач. Әзрәк кенә ана үс якларын карап чыгарсың тойлап, азагырак. Күпме зур эшләнде менә. Алмагастарга охшап калдыла ул. Яз көне вообще матурлап, ул йып-йомыр булып үсеп торачак матур итеп әйе. Алмалар булыр микән һуң ул? Чәчкә аткан вакытында кортлар очса, елы көннәр булса, булыр Алла берсе. Алла бер. Шулай берсак, баксагасы һәм күршенең тавыгы тибенеп йөри. Уялмайдамы? Юк, шул бөтерә бит бу помидорды мен әйтәм. Карасадыны янгына сыгарып утырткайнык. 2 ай буе үстергән нәмә, конечно. Җибәрдем дигән таяк белән. Шунда ук ям бирде вакыркай. Вәтмә әйтәм, хар хурпа сәбез. Күршек әле үсем канда. Сен снайпер, слушай. Тавыкты тиз генә салдым да, хәзер хатынга алып кердем. Тузынып китте теге. Күрше тавыгы мен. Үзеңнең тавыгыңды танымага сен нинди хәзәин булаң дип. Ултан дип бергән менә. Шулай килеп чыга инде. Да, кыйммәткә төшкән итлек помидор инде. Хурпалы помидор булды инде.
Фәнирә, без Расаданы утырттык, менә Нияз менән бергәләшеп утырттык, икебез ике төрлене ибет. Хәзер без һезгә шул помидор бешкәс киләбез инде ашарга. Помидорга шәп булыр микән? Onun kararı. Əhid, tapşırıq qarışlar. Üdeyden qıdıq təcrübələr bulha, saqırığız, hizgələ kelirбез. Ярай, һау булыгыз.